хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмендинова. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасында язгы кыр эшләре турында республика премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров хисап тотты. Рөстәм Миңнеханов барлык районнар белән видеоконференция режимында киңәшмә үткәрде. Киңәшмәдә Татарстан премьер-министры Алексей Песошин да катнашты. Республиканың барлык районнарында да чәчүлекләрне тукландыруга һәм тырмалауга киришкән. 527 мең гектар кызгы культураларның 287 мең гектары, ягъни планның 54% тукландырылган. Республиканың 26 районында рапс, арпа һәм бодай чәчүгә киришкәннәр. Бүгенге көндә тулаем сөт җитештерү 433 мең тонна тәшкил иткән. Бу узган елгы күрсәткечтән 8%-ка артык. Хайваннарның баш санына килгәндә, 2024 елның 1 апреленә республиканың авыл хуҗалыгы берәмлекләрендә 613 мең баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Министр муниципаль районнар буенча мөгезле эретерлекләр саны турында мәгълүмат бирде. Ел башына иң зур үсеш Мамадыш, Минзәлә, Балтач районнарында күзәтелә. Алексеевск, Тукай, Нурлат, Ознакай, Биектау, Әлки, Яшел Үзән һәм Мензелеев районнарында мөгезле эретерлекләрнең баш саны кимегән. Сөт күләмен арттыру буенча алдынгылар сафында Минзәлә, Кукмара, Әлки һәм Балтач районнары. Бу атнада язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре тәмамлана. Алар Казан шәһәренең 14 мәйданчыгында, Чаллы шәһәрендә һәм Зеленодольск районының 2 мәйданчыгында, Түбән-Кама шәһәренең 3 мәйданчыгында һәм муниципаль районнарда уза. Биредә ит, бәрәңге, йомырка, яшелчә һәм башка авыл хуҗалыгы продукциясын кулай бәядән сатып алырга мөмкин. Язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре 28 апрельгә кадәр дәвам итә. Татарстан кырларында язгы кыр эшләре башланып, чәчүгә кирештеләр. Игенчеләр өчен яз матур килә. Кышын кар күп булу сәбәпле җирдә дым мулдан. Ознакай районы Союз агро җәмгыяте игенчеләре дә республикада беренчеләрдән булып арпа чәчте. Район башлыгы Марсель Шайдуллин, хуҗалык җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, ветеран игенчеләр катнашында семинар киңәшмә узды. Шулай ук район башлыгы Союз агро җәмгыятендә быел 30 мең гектар мәйданда эш башкарасы барлыгын искәртеп узды. Эш планнарыбыз буенча 10-12 көндә бу эшне матур итеп башкарырга ышанычыбыз бар. Моның өчен безнең яулык материаллары, запас частьләр, эшләргә 2 сменалы рәвештә эшләргә кешеләребез бар. Районның калган хуҗалыклары кызгы культураларга күп еллык үләннәргә ашлама кертә. Тырмалау эшләрен башкаралар. Үлән җирләрен тырмалыйбыз, үлән җирләренә ашлама кертәбез. Күп еллыкларга димен, кызгы культуралар бик әйбәт. Аларга ашландырабыз. Шушы көннәрдә барлык хуҗалыкларда чәчүгә төшә. Моның өчен шартлар, техникалар да җитәрлек. Җирләр җитеште, яңгырлар яуды, Аллага шөкер, җегетләрнең кәефләре әйбәт. Бөтен техника да әзер. Бүгенге көндә дым каплату бара, зәптә күп еллык үләннәрне тырмалыйбыз, кызгы будайларның, кызгы культураларның 60% токландырдык. Язгы кыр эшләренә Ознакай техникумыннан 57 студент тәҗрибә ителгән. Егетләр кырларда эшләрлек булып, ныгып тәҗрибә туплап үссеннәр дип белдерде техникум директоры. Без 2024 елда профессионалитет проектын отып чыктык һәм инде бу проект буенча эш алып бара башладык. Бу проект нәрсәдән гыйбарәт? Бүгенге көндә эш көчләренә булган кытлыкны җиңеп чыгу һәм инде җитештерүче оешмаларга үзебездә тиз арада профессионал кадрлар җитештерү һәм инде эшкә җибәрү. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишмендинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.